Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмде сәна мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Өстебездәге булган бурычыбызны үтим дигән ният белән госелләнеп, тәһарәтләнеп, Аллаһ Тәгаләнең шушы мөбарәк йорты, Аллаһның йортына, мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сәфәр аебызның икенче җомгасы җөмләбезгә дә мөбарәк булсын. Аллаһ субхана ва тааля илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, Тәүфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта йөрүчеләргә Аллаһ Тәгалә күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Ике җомга арасында вафат булмыш кардәшләребезнең Аллаһ Тәгалә рухларын шат кылып, урыннарын җәннәт кылсын. Ике җомга арасында дөньяга килгән кардәшләребез, сабый балалар, саулык, сәламәтлек белән, тәүфик, һидаят, истикамәт белән дөньяга килгән балалар булып, Әти-әниләренә, әби-бабайларына, туган кардәшләренә хәер-дога кылучы хәерле, изге, бәрәкәтле, гыйлемле, тәүфиклы балалар булсыннар. Ике җомга арасында мәчетләребезнең, мәдрәсәләребезнең, шәкертләребезнең дәвамы өчен мескеннәргә, ятимнәргә, зәгыйфьләргә, толларга, мохтаҗларга биргән хәер-сәдакатьләр Аллаһ хозурында кабул булсын. Ике җомга арасында никахланган яшьләребезнең араларына Аллаһ Тәгалә өлфәт-мөхәббәт бирсен. Өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган газиз балакайларыбызга, оныкларыбызга, дусларыбызга, кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә хәерле җефетләр, хәерле бәндәләр насыйп әйләсен. Шушындый догалар, мөхтәрәм газиз кардәшләр, иншалла җомга көнне кылган догаларыбыз кабул. Җомга көнне бер минут бар, бер сәгать бар, бер, бер мгновение урысча әйтмешли, бер ниндидер мизгел бар. Шушы мизгелдә дога кылса, бәндә Аллаһ Тәгалә догасын кайтармый, кабул итә. Ләкин кайчан икәнен әйтә алмыйбыз. Кем әйтә, имам хөтбәгә менгәч, ике хөтбә арасында, җомганың актык сәгатендә, җомга вакытларында, атна кич көнне ахшамнан соң җомга кергән вакытта, кайчан гына булса да, менә шушы мизгел түгел микән дип, җомга көнне күбрәк салат, салаватларыбызны, күбрәк зикер тәсбихларыбызны һәм догаларыбызны әйтергә тиешле булабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки адәм баласы шушы атнасына бер тапкыр үзенең иманын яңартырга тиеш. Кайбер галимнәр иман ул ничек бар шулай, ул яңармый да, искерми дә. Юк, җәмәгать, әгәр дә шушы гыйбадәт булса, намаз булса, зикер тәсбих булса, иманнарыбыз иншалла яңара, арта. Э, җәмәгать белән намаз укысак, Әйе, иртәнге намазны, ясига намазларга җәмәгать белән катнаша торган булсак, ул вакытны монафиклык, э, урысча әйтмешли, двуличие э, сыйфатлары китә һәм дә Аллаһ Тәгалә разый була. Бүгенге көндә, мөхтәрәм җәмәгать, без намаз турында бер сүз әйтмәкче булам. Э, бер вакыйга сөйләделәр дә, миңа бу тәэсирләнде. Әйе, шул вакыйганы сөйлим дә, аннан соң инде күчәм. Намаз турында күп сөйләдек. Күп сөйлибез. Күпме сөйләсәк тә, күпме сөйләсәк тә, таманга гына килә артык түгел. Чөнки намаз бөтен нәрсә ул. Намаз диннең терәге. Намаз диннең терәге, терәксез яшәп булмый. Әйе, кем намазны торгызса, шул динне торгызды, шул намазны ташласа, шул динне ташлады дигән сүз бар. Әйе, шушы тиеннәр, тиеннәр әкертенләп, әкертенләп чишелер икән, иң актык тиен, ислам диненең иң актык тиене бәндә әгәр дә шушы узелны, шушы намазны ташласа, шушы дине бетер дигән сүз. Шуның өчен намаз саклап кала бәндәне. Бер Америкада Лос-Анджелеста бер хатынга язганнар анда антидепрессантлар. Беләсез бит инде, Америкада, Европада бик күп кешеләр үзләренә рәхәтлек таба алмыйлар. Не могут найти душевное, духовное наслаждение и пользуются антидепрессантами. Әйе, кемдер релакс итеп музыка тыңлый, кемдер анда табигатькә карап тора, кемдер анда йога белән шөгыльләнә, әллә нинди кыяфәтләр китерә. Әйе, кемдер чиркәүгә бара, кемдер синагогка бара, кемдер бында буддистский храмнарга бара, ниндидер үзенә күрә бер тынычлык таба да вакытлыча гына. Бер шушы американка бер хатын Әйе, яше каядыр 50 белән 60 арасында. Әйе, шул дарулар эчә, депресс, антидепрессантлар эчә, ире белән аерылган, балаларның рәте юк, тәүфигы юк. Нишләргә белми, врач әйткән, инде бер дә булмаса, антидепрессантлар сиңа ярдәм итмәсә, бар шунда буддийский храмга. Барган анда, анда да рәхәтлек тапмаган, андагы ниндидер исләр, менә бу э, төрле-төрле благовониелар аңар ярамаганмы, аларның кыяфәтләре ярамаганмы? Барган католикларга андагы э, хорларны тыңлаган, әйе, анда да тынычлык таба алмаган. Әйе, чөнки беләм ди, ул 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 киссисны, ул католикның кем икәнен беләм ди, ә ул миңа нравоучение өйрәтеп тора ди. Менә шуңа охшаган әйберләр. Ахыр чиктә җырак яшәми икән, бер э, мәркәз бар, э, Сауд Гарәбстанындагы булган бер э, посольство төзгән бер зур мәчет бар икән, шул мәчеткә килгән. Иләгә килсә, иләдә анда намаз шыпырт кына укыла, тавышсыз гына укыла. Барган ахшамга, ахшамга барган да шунда Коръән тавышын ишеткән. Коръән тавышын ишеткән дә рәхәтләнеп шушы ирләр ирләр арасына кереп, Әйе, кыяфәте инде шул американ хатыннары ничек йөрисез, примерно беләсез. Э, шулар белән басып, шулар сәлам биргәндә сәлам бирә, шулар утырганда утыра, теге подража иткән. Моңар инде матур итеп әйткәннәр, сез инде бик каты нитәсегез килсә, менә монда хатын-кызлар бүлмәсе бар, менә шунда барыгыз. Шунда барган. Атнасына бер-ике тапкыр килә икән. Ахшамга, ясигага. Нигә? Чөнки ахшамда ясигада матур итеп Коръән укыла. Соңыннан аннан сораганнар, син нигә шулай йөрисең? Син исламга килдеңме? Юк, мин исламга килмәдем. Ә нигә син монда йөрисең? Миңа врач әйтте, кая рәхәтлек табасың, шунда нит, менә мин монда рәхәтлек таптым. Менә Коръән укый башлагач, минем э, э, чәчләрем дыбом встают волосы. Мин не могу объяснить, нәрсә икән ул. Ләкин менә монда киләм дә, аннан соң бер өч көн дару да эчмим, нитмим дә, өч көннән соң аннан соң тагы арыйм да, ниндидер бер э, мохтаҗлык килә, ниндидер бер желание уяна да, тагы киләм, тагы бер өч көнгә үземнең шушы дозамны алам мәчеттә. Аннан соң аптырагач аңар әйткәннәр, әйдәгез менә бу шул ук әйберләрне. Ә сезнең попыгыз бик матур укый дип әйтә икән. Юк, ул поп түгел, ул имам. Ул үзенең сүзен сөйләми, ул Коръән сүзен сөйли. Ул Коръән сүзен табасыгыз килсә, табасыгыз килсә, ул интернетта бар, аның тәрҗемәсе английс телендә дә бар. Теләсәгез, аннан да матуррак укучылар бар, тыңлый аласыз дип, ахыр чиктә бу кеше исламга килгән дә, сәламәтләнгән, әйе, һәм башкаларны да башка нәрсә белән түгел, менә шушы намаз белән, Коръән белән әйе, дәваланырга чакырган. Гади генә бер мисал. Ахшам намазында, ясига намазында имамның матур итеп Коръән укыганын тыңлап, әйе, бу бер хатын исламга килә. Андый вакыйгалар бик күп. Ләкин шушы Мәккәнең үзендә дә Пәйгамбәребез вакытында да, пәйгамбәребезне күрсә дә, сахабаларны күрсә дә, каршы булган шундагы мөшрикләр дә бар. Бар иде. Шуларның берсе турында бүген сөйлим дә һәм намазга кире кайтабыз иншалла. Абу Лю'ля аль-Маджуси дигән бер базарда ни дип әйтергә, төтен чыгарып, менә бу ни, Тимерче, тимерче. Ничек урысча тимерче? Кузнец. Менә шушы кузнец базарда эшләп ята икән. Төтен чыгара да нитә. Гомәр разияллаһу анһу шуның янына килеп, әйе, син менә эшли беләсеңме? Нинди булса да менә э, тегермән, әйе, кул белән әйләндерә торган, ташны әйләндерә торган түгел, ә ни белән җил белән эшләтә торган тегермән эшли беләсеңме? Эшләсәң, эшлә әле шуны дигәч, тегесе әйткән, аны гына түгел, мин сиңа шундый әйбер эшлим, шундый әйбер эшлим. Э, бөтен җир, җир йөзендәге бөтен кеше шул әйберне белерләр дип әйткән. Омар разиаллаһу анһу моны аңламыйчамы, аңлапмы, шаккатып аңла, э, кайткан. Бер айдан соң теге Абу Лю'ля аль-Маджуси ясы сабля, ике яклы, уртадан ручкасы, менә ике яктан аның пычагы. Шундый ясый да бер ай, бер ай шушы пычакны агу белән э, нитә, агулата. Әле сую гына түгел, аны кадау гына түгел, әле шушының э, отравасы, шуның агуы да тисен дә, наверняка үлсен дигән. Әйе, һәм Гомәр разияллаһу анһуны үтерергә җыена. Бер айдан соң, менә шушы әйберне эшләгәннән соң, пычакны эшләгәннән соң, аны агу белән агулаганнан соң, э, килә намазга, иртәнге намазга килә дә, беренче рәкәгатьтә шуны үтерәм дигән вакытта, әле соңа калучы да кешеләр бар икән. Әйе, соңа калучы кешеләр күрерләр дә, миңа комачаулар дип, бу икенче рәкәгатьтә килә дә, Абу Бәкр вә Гомәр разияллаһу анһуга өч тапкыр төртә. Беренчесе күкрәгенә, Икенчесе менә монда э, в бок, э, э, өченчесе кендек астына. Әйе. Соңыннан тиз генә качам дигән вакытта моны кешеләр тотасылар килә. Бу 13 кешене җәрәхәтләндерә, шуның 7 кешесен үтерә. 13 человек пострадают, из них 7 человек умрут. Умар разияллаһу анһуны Ай, соңыннан моны ничек итеп тотам дигән вакытта, э, берсе үзенең өстендәге булган риданы, плащны аның йөзенә ташлый, э, җырактан тегеләре дә ташлый. Бу инде сизә, бу сизә, качып булмый берничек тә. Аларның кулларыннан үлгәнче дип, үз-үзен үтерә. Үз-үзен үтерә. Омар разияллаһу анһуны алып кайталар. Улы, улы Абдулла сөйли, соңыннан мин әтиемне күтәргән вакытта, кулым, аны күтәргән вакытта кулым кереп китте аның корсагына, шул кадәр җәрәхәт зур булган. Мин үземнең чалмамны салдырдым да, шул тизрәк шушы каннар акмасын дип аны бәйләп куйдым. Шул килеш э, әтине, шул килеш әтине яткыздылар. Бу ушсыз ята, без сознания. Ушсыз ята без сознания. Инде әз генә үзенең сознаниесына, ушына килгән вакытта нәрсә сорый? Гомәр разияллаһу анһу. Кем бу эшне эшләде дими? Нинди бу кан дими? Нинди бу җәрәхәт дими? Что со мной случилось? Откуда эта кровь? Откуда эта повязка? И почему все здесь плачут? Дими. Почему вы здесь все собрались? Дип әйтми нәрсә ди? Асалланнас. Җәмәгать намаз укыдымы? Үлергә ята, мондагы менә бер минуттанмы соң анда ярты сәгатьтәнме кеше үлергә ята, аның җәрәхәтләре, агуланган җәрәхәтләре берничек тә мөмкинчелек юк калырга. Нәрсә ди? Асалланнас. Калу, наам, я әмирул мөминин, салләйнә. Калә, әлхәмдүлилләһ. Әйе, әмирул мөминин, намазны укыдык дигәч, әлхәмдүлилләһ. Нәрсә ди? Ла хазза фил ислами лиман тарака салат. Исламда намазны ташлаган кешегә берни дә өлеш юк. Намазны ташлаган, намазны укымаган кешегә исламда бернинди өлеш юк. Авалу ма юхасабу бихил абду яумал кыямати ас-салах. Бу пәйгамбәребезнең хәдисе, кыямәт көнендә иң беренче хисап кылына торган нәрсә мәчет салдыңмы дип сорамаслар. Зәкят бирдеңме дип сорамаслар. Әти-әниеңә изгелек кылдыңмы дип сорамаслар. Хаҗга бардыңмы дип сорамаслар. Иң беренче нәрсә диләр? Иманнан соң ас-салах. Фаман салаха, салаха саиру гамалихи, Фәмән фәсәдә, фәсәдә саиру гамәлихи. Кемдә кем намазны мөкәммәл итеп, намазга ихлас белән намазны дөрес итеп үтәсә, ул бәндәнең бөтен эше дә дөрес була. Кемдә кем намазны авыш-туыш кенә, укыйм-чукыйм гына булса, кеше күрсен өчен, мактаныр өчен, ул да бара бит, мин дә бардым дип кенә укый торган булса, бөтен эше дә шулай була, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Моның соңында ағтини ма атавадда. Бирегез миңа су диде. Шундагы малае, шундагы сахабәләр бу бик каты сусагандыр инде дигәч, юк, эчергә түгел, тәһарәт алам. Тәһарәт алам да намаз укыйм. Шушы тәһарәт алып намаз укырга хәле булган. Намаз укыган да соңыннан гына сорый. Ман каталани? Кем мине үтерде? Үтерде инде, белә үләсен. Кем миңа сукты, кем мине чәнчеде димәде. Ман каталани? Кем мине үтерде? Калу гуламун маджуси, гуламун Мугира ибн Шуба. Менә фәлән кеше базарда эшләгән, менә теге не үтерде, тимерче үтерде сине. Нәрсә ди? Альхамдулиллахи аллази җәгәлә маути галя яди раҗулин ла ла юхаҗҗу би масҗиди саҗад э, би сәҗдәтин сәҗәдә лиллахи кат. Альхамдулиллах. Мине ниндидер бер анда мусульман кеше үтерде. Мине намазлы кеше үтерде димәде. Әлхәмдүлилләһ, мине гомердә бер тапкыр да намаз укымаган, бер тапкыр да сәҗдә кылмаган кеше үтергән икән, әлхәмдүлилләһ. Карагыз син. Әгәр дә мусульман мусульманны үтерсә, ул булмый. Иза иктатала сайфани аль-катил вал мактул финнар диде пәйгамбәребез. Әгәр дә ике кылыч бергә туры килсә, бер кеше мусульман икенче мусульманны үтерсә, үлгән кеше дә, үтергән кеше дә утта булыр. Әйе, сахабалар әйтәләр, я Расулуллаһ, мәгълүм инде, үтергән кеше, убийца, ул утта булыр. Үлгән кеше нигә утта дигәч, ул исән калса, ул кардәшен үтерер иде. И монда Гомәр разияллаһу анһу сөенә нәрсәгә? Әлхәмдүлилләһ, мине мусульман кеше үтермәде, кафир кеше үтерде дип әйтә дә һәм үлә. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, намаз. Намаз башка гыйбадәтләр, зәкят булсын, хаҗ булсын, ураза булсын, башка төрле әйберләр булсын, алар Аллаһ Тәгалә аларны җирдә фарыз итте. Җабраил галәйһиссәлам аркылы Аллаһ субхана ва тәгалә пәйгамбәргә әйтте, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә шуны сөннәт итеп, фарыз итеп калдырды. Ләкин намаз намазны Аллаһ субхана ва тәгалә кайда фарыз итте? Барыгыз да беләсез, Мигъраҗ кичәсендә әйе Аллаһ субхана ва тәгалә пәйгамбәребезгә намазны фарыз итте күктә. Җиденче кат күктә. Шушы Җәбраил галәйһиссәлам пәйгамбәребез белән юлдаш булып, шушы бер күктән икенче күккә, бер күк белән икенче күкнең арасы хамсамият ам 500 ел үтәрлек. 500 лет расстояние между первым и вторым небесами. Карагыз. Пәйгамбәребез шушы бер төндә Җәбраил галәйһиссәлам белән бер күктән икенче күктә, икенчедән өченчегә, өченчедән дүртенчегә Ибраһим галәйһиссәлам, Идрис галәйһиссәлам һәм башка пәйгамбәрләр белән очрашып, һәрбер күктә нәрсә күрде? Һәрбер күктә фәрештәләрне күрде. Меңләгән, йөзләгән, миллионлаган фәрештәләр бер гыйбадәттә, кемдер кыямда басып тора, намаздагы кыям, кемдер рөкүгъга киткән, кемдер сәҗдәдә, кемдер җәлсәдә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер күктән икенче күккә үткән вакытта шуларны күрә. Алтынчы күккә килеп җиткәч, Муса галәйһиссәлам каршы ала. Җиденче күккә инде Җабраил галәйһиссәлам әйтә, Әмма минкә фәлә, миңа булса, миңа монда юл юк. Миңа рөхсәт юк. Фәрештә хәтик фәрештә, бөтен фәрештәләрнең дә патшасы булган Җабраил галәйһиссәлам туктап кала. Бер пәйгамбәр дә, бер фәрештә дә басмаган э, җиденче кабатка күккә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нишли? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм керә, рөхсәт ала. Рөхсәт була аңар керергә. Һәм әттәхияту лилләһи вә салавату вә тайбату әссәламу алейка я әйюһән нәби вә рахматуллах дип Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез белән сөйләшә. Әттәхияту лилләһи приветствие Всевышнему. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә пәйгамбәребез Аллаһга Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезнең сөйләшүләре безнең көн саен укый торган әттәхиятыбызда бар, җәмәгать. Көн саен укый торган әттәхиятыбызда бар. Аллаһ субхана ва тәгалә шушы намазны, намазны 50 вакыт намазны пәйгамбәребезгә фарыз итте. Пәйгамбәребез сиенеп килде, сиенеп чыга, я, я Аллаһ, әгәр дә минем өммәтем шушы 50 вакыт намазны укыса, аңар нәрсә? Аңар җәннәт. Пәйгамбәребез шушындый зур бүләк белән кайткан вакытта Муса галәйһиссәлам әйтә, Ирҗи ис'алил тахфиф. Кайт, кайт Аллаһга кире, җиңеләйтүне сора. Спроси, чтобы облегчили. Пәйгамбәребез бер кайта, ике кайта, өч кайта, дүрт кайта, биш намазга кайтканчыга кадәр тугыз тапкыр кайта. Муса галәйһиссәлам әйтә, кайт тагы да минем өммәтем дә һәлак булды, үти алмадылар намазны диде. Гыйбадәтен үти алмадылар, шул хәтле авыр әйберне. Юк, ялам диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы намаз белән кайтты. Фаман җаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха. Бер кеше бер изгелек эшләсә, Аллаһ Тәгалә 10 өлеш аңар языр дигән аятка муафик, шушы безнең укыган 5 вакыт намазыбыз Аллаһ фарыз иткән 50 вакыт намазга тия торган була. Тора торган була җәмәгать. Карагыз, нинди зур бүләк. Без мусульманнар нинди бәхетле, безнең нәрсәбез бар? Безнең Намаз бар һәм дога кылырга мөмкинчелегебез бар. Дога кабул була, әгәр дә бәндә намазын укыса. Шуның өчен Аллаһ субхана ва тәгалә безгә аны фарыз итте күктә. Фарыз итте күктә. Намазны укыгыз гына димәде. Саллу салатакум димәде. Нәрсә диде? Акимус сала. Акимус сала. Намазыгызны торгызыгыз. Намазыгызны укыгыз гына димәде. Торгыз дигез, торгызыгыз дигән сүз нәрсә? Намазыгызны көтеп алыгыз. Намазыгызда рәхәтлек табыгыз. Намазны җәмәгать белән укыгыз. Намазны укыган вакытта шикләнмәгез, кабул булыр микән, кабул булыр дип укыгыз. Намаз укыган вакытта минем актык намазым түгел микән? Менә хәзер укыйбыз җомганы. Икентене укый алабызмы, юкмы? Актык намазым түгел микән дип Аллаһ белән хәерләшеп укыган шикелле укыгыз. Менә мөхтәрәм җәмәгать намаз. Намаз бала дөньяга килә. Сабый бала дөньяга килә. Рождается ребенок новорожденный. Через пять минут, если отец рядом, если кто-то есть, не шли аңар. Аллаһу Акбар. Аятул Курси укымый, Ясин укымый, Табарак укымый. Бакараны укымый ахыры ике аятны. Нәшли? Азан әйтә. Аллаһу Акбар, Аллаһу Акбар. Хайя аля салах, хайя аля фалах. Аллаһны олылыйла, аннан соң нәрсә ди? Пәйгамбәребезгә дә шаһадәт бирә. Намазга ашыгыгыз, хайя аля фалах, котылуга ашыгыгыз. Кад камати сала, кад камат төшерә. Азан әйтелде. Бала дөньяга килде, балага азан әйтелде. Азанда нәрсә диелде? Намазга ашыгыгыз. Шушы бала, шушы бала, сабый бала. Без бер яшьтә булса, без намаз укыйбыз, бала кызыга намазга. Кыз булсын, малай булсын, намазның янына килә, өстеңә менеп утыра. Ул белә, син намаз укыма, укыган вакытта аңар тимисең дә, сукмыйсың да, рәхәтләнә шунда. Кайсысы шунда сиеп тә куя, кайберләре шунда кыйблага күте белән дә ята, берни түгел, уйнасын, йөрсен, күрсен ул аны. Әйе. Алиму сабия ибн сабигн ва адрибуха ибн гашара. Балаларыгызга 7 яшькә хәтлек намазыгызны өйрәтегез. Менә шушы беренче алла азан әйтелде. Аннан соң өйрәтегез балагызны. Ә инде 7 яшьтә, 8 яшьтә, 9 яшьтә бәләгатькә ирешкәнче, если до совершеннолетия ваш ребенок не хочет читать намаз, отрицает или же сопротивляется, бирегез күтенә әзрәк. Әйе, кемдер әйтә, нет, не, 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 путем убеждения надо, путем убеждения не надо. Бесполезно, аннан соң 20 яшьтә, 25 яшьтә ул наркоман булгач, исерек булгач, әйе. Әйе, шуның өчен балагызны, балагызга тәрбия камчыгыз өстен булсын ди. Кыйнагыз, тотып кыйнагыз аны, имгәтегез дигән сүз түгел, җәмәгать. Тәрбия камчыгыз өстен булсын. Куй чыбыкны. Кара аны. Ә инде мондый укымасаң, менә шул чыбык белән. Инде бөтенләй киреләнсә, бераз гына чеметеп ал. Шулай булмаса булмый, җәмәгать, тәрбия булмый. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, әгәр дә балабызга, балабызга кечкенәдән шушы әйберләрне өйрәтсәк, соңыннан балаларыбыз безнең кулыбызны үбеп йөри торган булалар. Безне хөрмәт итә торган булалар. Чөнки инна салата танха анил фахшаи вал мункар. Намаз, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, хакыйкатьтә намаз үзенең хуҗасын, намаз укыган кешене бөтен бозыклыклардан, бөтен фахишәлектән, кабахәтлектән тыя. Воздерживает молитва. Намаз. Ә кемдер әйтә, вот мин укыйм намазын укуын укыйм да, ну менә нигәдер фахишәлектән дә, зинадан да, тәмәкесен дә ташлый алмыйм, намазын тегесен дә эшли алмыйм. Нигәдер мина шулайрак, что-то намазым. Да, что-то намазың. Намазыңда кимчелек бар. Намазыңда ихлас юк. Намазыңда Аллаһ Тәгаләдән курку юк. Намазыңда хошуг юк. Намазыңда тынычлык юк. Намазда ләззәт таба алмыйсың, намазда тынычлык таба алмыйсың. Шуның өчен намазны дөресләргә кирәк. Ул хәдисне бөтенегез дә беләсез. Бер сахаба э, намазны укыды да чыгып китте. Пәйгамбәребез әйтте: "Ирҗи фасалли фа иннака лам тусалли." Кайт намазыңны кайтар, чөнки синең намазың намаздан китмәде. Биш тапкыр шулай әйтә. Өч, өчме, бишме, гафу итегез. Шул вакытны әйтә, ну ничек я Расулулла? Ә менә укыган вакытта ашыкма. Кая ашыгасың? Ашыкма, тагы бер ике минут прибавь. Рекүгларда да Субхана раббиял азим, Субхана раббиял а'ла. Шушы кыямнарда да догаңны кылып ал. Тагы рәхәтләнеп кит. Намазда син рәхәтлек табарга тиеш. Әле кайбер вакытны менә сез ничектер, мин үзем кайбер вакытны сизәм, шул э, ниндидер эшне эшләргәме, эшләмәскәме, менә монда барыйм микән, бармыйм микән, моның белән күрешим микән, күрешмим микән дигәндә, шушы намазны укып бетерәсең сәламне, и Аллаһ Тәгаләдән бер хикмәт килә. Тегендә бар, монда күрешмә, менә моны эшлә, моны эшләмә. Әйе, Аллаһ белән контакт булырга тиеш. Шушы Аллаһ белән дөрес контакт булмаса, намазыгыз дөрес булмаса, ул вакытны, мөхтәрәм газиз кардәшләр, әйе, намаз безне бозыклыктан тыя алмый. Балага беренче азан әйттек. Кеше үлә, 20 ел яшиме, 80 ел яшиме, 100 ел яшиме, кеше үлә. Кеше үлгәннән соң аны без э, исламда тиз генә кәфенлиләр дә, җуалар да, кәфенлиләр дә нишлиләр? Намаз укыйлар. Азан кирәкме? Юк. Камәт кирәкме? Юк. Әйтелгән аңар камәт тә, азан да. Менә намаз. Димәк, безнең беренче дөньяга килеп 5 минут үткәннән башлап безгә шушы намаз кирәк. Һәм дөньяга киткәндә дә безгә нәрсә кирәк? Безгә намаз кирәк. Дөньяга килдек, шәрә, голый. Дөньядан китәбез шәрә, бер нәрсә алмыйбыз. Әйе. Менә шуның өчен нәрсә генә алына? Әүвәлү ма юхасабу бихил абду яумал кыямати ас-салах. Кыямәт көнендә иң беренче хисап кылына торган нәрсә ул намаз. Шул намаз, мөхтәрәм җәмәгать, Безнең безнең пәйгамбәребезгә генә түгел, безнең пәйгамбәребезгә түгел, башка пәйгамбәрләргә дә Аллаһ Тәгалә намазны фарыз итте. Инде башкаларга укырга вакытым буламы, юкмы? Э, хәтта шушы Гайса галәйһиссәлам, Иисус Христос диләр аны урыслар. Гайса галәйһиссәламны аны илаһ дип, аны Аллаһ дип җиргән кешеләргә менә шушы аят Бөтен аларның әйткән сүзләрен юкка чыгара. Нәрсә Гыйса галәйһиссәлам нәрсә ди? Инни Габдуллаһи атани аль-китаба ва җәгаләни набийя ва җәгаләни мубаракан әйнәмә кунту ва аусани бис-салати ва закати ма думту хайя. Гыйса галәйһиссәлам әйтә, Инни Абдуллаһи. Абдуллаһи нәрсә дигән сүз? Я Рабб Божий. Мин Аллаһның колы. Мин Аллаһ түгел, мин Аллаһның улы түгел. Минем улым Аллаһ түгел, мин Аллаһның колы. Атанияль китабә. Аллаһ Тәгалә миңа китап җибәрде. Ва җәгаләни расул набия, мине наби итте, мине пәйгамбәр итте. Мине кая гына булсам да мине мөбарәк кылды, мине хөрмәтле кылды. Ва аусани бис-салати ва закати. Миңа Аллаһ Тәгалә намаз белән, закат белән боерды. Һәм шуңа охшаган Зәкәрия галәйһиссәламгә булсын, шуга шуһам Шугайб галәйһиссәламгә булсын, Исмагыйл галәйһиссәламгә булсын, Аллаһ субхана ва тааля нәрсә намаз белән боерды. Исмагыйл галәйһиссәлам вазкур фил китаби Исмагыйла иннаху кана садикал вагди ва кана расулан набия ва кана я'муру ахлаху бис салати ваз закати ва кана инда раббихи мардия. Һәм шуңа охшаган аятлар. Аллаһ субхана ва тааля фарыз итте намазны, намазсыз булмый, гыйбадәтсез булмый. Бөтен нәрсә өчен түләргә кирәк. Налогын түләргә кирәк, теңгер бирергә кирәк, моңар э, чайной бирергә кирәк. Тегендә бөтен нәрсәгә түләргә кирәк. Ә менә шушы безнең яшәвебез, матур итеп иртә белән уянуыбыз, тәмле хәләл ризыклар ашавыбыз, яныбызда җәмәгатьләребез, балаларыбыз шундый матур итеп йөрүләр, тормышта шундый матур итеп яшәүләребезгә түләргә кирәк дип әйтәбез. Нәрсә белән түлибез? Намаз белән генә түләп була. Башка бер нәрсә белән түгел. Аннан соң закят, аннан соң хаҗ, аннан соң башка төрле изгелекләр, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә килгән бер аятны әйтәм дә, шуның белән тәмамлыйм. Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ва'мур ахлака бис-салати вастабир алейха, ла нас'алука ризкан, нахну нарзукука вал акибату лит-таква." Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә әйтә: "Ва'мур ахлака бис-салат." Үзең генә түгел, әһелеңне дә, туганнарның да, балаңның да, хатыныңның да намаз белән боер. Иртәнге намазга бик авыр уянырга хәзер. Куегыз будильник. Кемнеңдер стенадагы э, сәгате дә бардыр, азан әйтә торган. Ул да әйтсен. Будильникка да кайбер вакытны уянмыйча калабыз. Хатының да куйсын. Бер-берегезне уятыгыз иртәнге намазда. Иртәнге намазда әгәр дә вакытында җәмәгать белән укып, әйе, вакытында үтисең икән, көне буе бәрәкәт була. Кич белән әгәр дә ясига намазга җәмәгать белән килеп, җәмәгать белән җәмәгать намазы укыдың икән, көне буе, төне буе бәрәкәт була, мөхтәрәм. Төне буе бәрәкәт була. Шуның өчен Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә, "Вастабир алейха". Вастабир дигән сүз нык сабыр ит. Терпи. Здесь компьютер, здесь телевизор, здесь футбол, здесь радио, здесь рыбалка, здесь жена, здесь другие дела. Вастабир алейха. Куеп тор бераз вакытка гына. Сабыр ит. Сабыр ит. Әйе, шуңар әз генә сабыр итсәң, шуңар ияләнсәң, бөтен эшеңдә бәрәкәт була. Әгәр дә юк әле, тукта, соңыннан намаз укырмын, монда очень хорошо клюет рыба дисәң, балыгыңны да тота алмыйсың, тамагың да ач була. Мин беләм аны, чөнки үзем балык тоту яратам. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә пәйгамбәребезгә әйтә: "Вастабир галәйһа". Моның дәвамы ничек? Лә нәсәлүкә ризкан. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин бит сездән ризык сорамыйм ди. Лә нәсәлүкә ризкан. Мин бит синнән ризык сорамыйм. Нахну нарзукука вәл гакыйбат. Мин үзем сине ризыкландырам. Без без үзебез сезне ризыкландырабыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ризык Аллаһ Тәгаләдән. Карагыз, беркем дә ач калмый. Бөтенләй бездельник, ялкау, тунеядец, наркоман, исерек кеше дә ризыксыз калмый, ачка үлми, каяндыр аңа ризык килеп тора, күршесеме, туганымы, тегеннән 5 тиен, монда 5 сум. Ул да ризыксыз калмый. Ә инде сәламәт булган, акыллы булган, тырышкан кешегә Аллаһ Тәгалә әлбәттә ризыгын арттырып бирә, бигрәк тә шушы намаз булса. Вәл гакыйбату литтаква һәм дә Аллаһ субхана ва тәгалә әйтә, вәл гакыйбату литтаква, икенче бер аятта вәл гакыйбату лил муттакин, таква бәндәләрнең генә ахыры хәерле була. Изге бәндәләрнең генә намазын вакытында торгызган бәндәләрнең генә ахыры хәерле була. Ахыры нәрсә? Ахыры җәннәт укылган намазларыбыз өчен. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаһал гаффара ли ва лакум.